Ул машинада сәгатенә 130 чакрым тизлек белән йөрсә, аның хатыны исә кибеттә сәгатенә 2000 сум тизлек белән йөри. Сәлам дуслар, тәмле көрәштә кунакта бүген ирле хатынлы дуэт. Ике ул үстерүче күркәм пар, эстрадабызның популяр җырчылары, автор башкаручы, Алтын Барс премиясе лауреаты Илназ Бах һәм аның тормыш чәчәге Гүзәл Идрисова Бахиня диләр, шулай бит. Сәлам Илназ. Сәлам Илназ, сәлам Гүзәл. Телевизор караучылар, Булат һәм телевизор караучыларны беренче язның беренче көне белән тәбрик итәргә рөхсәт итәсеңдер? Точно. Язның беренче көннәр белән сезне дә күреп торам бүләкләрдә алып килгәнсез. Бүләкләрегез булмый. Валлаhi шул кайгына барсак та бүләк белән җыйбыз. Так, ачык. Мин башламыйм. Карчык ди кара. Ятсыз. Маны яратып әйтә торган сүзе миңа. Сиңа да ошыймы? Миңа бик ошый. Ну яра. Менә бит сезнең студияга шундый кичкенә бүләк. Бездән сездә табабыз урын Бу табабыз. календарь 2015 елга. Әле юктыр әле сездә. Быелга календарь биргән кешеләр булмады. Илназ Гүзәл Бахлар. Һәм инде Булат миннән Рәхмәт, рәхмәт. Кичкенә истәлекле тәлинкә, әлеге шушы тәлинкәдә инде минем фотосурәт. Әлбәттә үзегезнең музейга бер урын табып куясыз дип ышанып калам. Һәм әлбәттәләрнең әлбәттә инде минем шулай бик якын бүгенге тормышта янәшәдә атлап бара торган якын дусларымның берсе оештыра шушындый бүләкләрне җитештереп бирә миңа махсус минем өчен, безнең өчен. Бу реклама мәллә? Минем бик яхшы дустыма Равил Бадакшина бик зур рәхмәт. Сәлам, Равил дип әйтте ди. Бик зур рәхмәт. Привет. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Тәмле көрәшне башлыйбыз. Инде аңлашыла ки, айрым вакыт эчендә, мин тик күбрәк Гүзәлгә аңлатам инде. Ул белә. Син дә караганың бардыр. Менә ул бирелгән ризыклардан нәрсәдер әзерләп безне шаккаттырга кирәк. Берсе безне әйтә, мине инде, мин монда нәтиҗә ясыйм да, һәм берегез җиңүче булачак, берегез үзегез аңлыйсыз. Җиңелүче. Әйе. Сүзләр белән әйтик, үз сүзләр белән. Я, менә да тавык та бар бүген, яшелчә дә бар. Тавык бар, ананас бар, кишер, сәйе, кыяр, бәрәңге, сыр. Бәрәңге самый главный. Сметана, сыр. Так, нәрсә әзерләп, монда әллә нәрсә әзерләп була, Илназга фора бирик инде, яме. Ул беренче башласын. Ул беренче башласын, ул әйтсен нәрсә әзерләй. Мин менә шушы бүгенге тапшырда тавык пешерәчәкмен. Тавыкны Ничек бар шулай, ничек әзерләсен, берәр шаккаттыра, берәр әле мин маршы күрмәгән. Күкәй салабыз. Булгатып инде, аңлашаны булгатып. Шуннан соң ул бик йомшарып, тәмләп, шундый бер менә яхшы нәрсә, исеме нәрсә ятыла икән. Духовкада пешерәбезме? Мин аны дөрес әйткәндә, менә нәрсә бар? Күргән бар инде Гүзәл пешергәнен син. Юк, анысы күргән бар. Юк, андай бер күргән юк минем. Менә мондагы продукция карап кына, менә күз алдыма килде, шуны пешерергә булдым. Син помидорны күкәй итеп күз алдына китерәбез, күкәй юк, шуңа әйтә, күкәй салабыз дигәч. Күкәй бездә бар соткычта. Безнең соткычта бар. Ярар. Тавык белән күкәй исең инде син. Кызык әйбер ярар. Пешерә белерме икән? Унтык вакытта шаккаттырган, яхшы әйдә Гүзәл син. Алла тапшырган. Мин менә карап торам да. Син кара ярдәм итерсең дияме Илназга? Ашарлык булсын. Кемгә ярдәм? Менә мин ананасны белән тавыкны күргәч, сразу шундый уй килде башыма. Бу мин әзерләгән кайнар ризык, бу була хатын-кызлар күбрәк ярата торган ризык. Тавык белән ананасны рукава эченә кертеп, шунда запекать итмәкче булам. Илназга пешерсәң, Илназ яратмыймы? Ну, бәлкем яратыр, но күбрәк бундый блюдоны хатын-кызлар ярата. Ананас булганга күрә. Ананас булганга. Ананас диетическое блюдо. Бүтән хатын-кызлар ананас үскән. Берәү кибеткә. Әйе. Кибеткә кергәндә исемен кандай бу фруктның. Мин башларга була. Кибетчеләр әйтә, "Я ее". Нет. Мы ее. Нет. Ананас. Ниндирәк салат булачак? Салат менә опять-таки хатын-кызлар 8 мартта якынлаша бит була. Хатын-кызларга ярарлык итеп гранатлар белән шуны җайлы гына, җиңел генә, легко усвояемый салат әзерләмәкче булам. Я 8 мартта Илназ бер нәрсә әзерләмим, син генә әзерлисең. Гадәттә 8 мартта гадәттә ирләр хатыннарына әзерли торган салат дип әйтергә тиеш син. Булат әзерләмә. Быел әзерләнә. Син бүген эксперимент ясап карап, аннан 8 мартта кабаттан пешерәчәксез. Улларың белән. Һәм бүгенге көрәштә сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез.
Күз ашып емғаншы Илназ Бақ һәм Гүзәл Идрисовны тауықтың да турап қойғандар. Әйдеңіз тауықтың шәтес Илназ. Нәрсе керек қазір? Көкейлерін алып кел. Нешеу керек сен? Меңа керек 4 тәу. Жұмырқа. Бик ышандырайын ол, бик ышандырады. Жоқ, теге мәзәкні сөйлемей емеміз. Білеміз бұл мәзәкні ештен бар. Көкейлерін бер мұнда алайын. Бұларынан айырын алыра керектеріне. Шанысы керек. Меңа керек сауыт, һәм специялар. Марина байттерге специялар белән сауыт, тирән сауыт. Бар, бітнесе алыңыз. Менә нәрсә күрәсіз, бітнесе сезнеке еме. Сауыт көкейлеріне салырға. Ал әне сенде сауытта ал, барысы да бар. Менә сен тауыңа тағын. Тауыңа мындай сауытта берем. Дияр, әйдә 8 март җитә бит якынлаша. Илназ турында без күбрәк сорарбыз синнән бүген. Чөнки әле сине күргәнебез юк. Гомән теге бергәләшеп интервьюларга да синең еш йөрисезме шулай? Булгалыймы? Малайлар туганчы ешрак йөридек. Хәзер теге калдырыга да шитенрәк икәү булгач. Әниләр дә ерак. Шуңа Илназ берсен яшәп китә. Арча бик ерак түгел инде. Аршасы ерак түгел инде. Арчага итеп куярга була. Балаларны карап турсыннар ди. Арчаны монда җиткәнче. Әни арчада тора, шал җырагыра иде. Әни теге арча җыраклыктан кайтармый түгел. Әнинең инде хәзер яшьтә, ул теге безнең малайлар арасында шал җырып торган яшендә түгел. Малайларны үтмәгән кулганым. Олысын беләбез. Олысын күргән. Синнән берсе ни? Өлгеррәк дигән. Бу тавыкны мин шайтыр салатырам җайда. Син салатыр, я мин сыретырам, әйе, шул 8 мартта әле кайтканым. Беренче шаккат торганы бармы? Менә шым дөресен әйдә. Алдамыйча бер сүз дәеме? Илназ ул теге үзе арттырып сөйләргә ярата. Әйдә бүген бөтен дөресен сөйләмә. Иң беренче шаккат торганы без танышып йөришкән вакытта теге конфетлы. Конфетлы букетлы чырда дип әйтик. Әйе, чырда. Бу бик романтик инде. Әйе, мин кайчандыр аңа сөйләгән булганмын. Минем балачактан хыялым бар иде. Һәм киноларда күргәнем бар иде шундый нәрсәне. Кызларга егетләре зур аппак аю бүлә иткән. Мин шуны Илназга сөйләгәнмен дә, бу моны бик истә калдырган да. Һәм иң беренче туган көнемә шундый аю кырып бирде. Так, синең туган көнең кайчан? Минем туган көнем 25 майда. 8 мартка түн майга алып килде. Майга туган көнгә алып килде. Ул зур аю үзем хәтле. Әйе. Һәм ул минем балачак хыялымны тормышка ашырды. Һәм ул аю хәзер кайда нишләй? Ул аю хәзер пока отдыхай. Ялга җибәрдегез. Көтә балаларны үскәнен. Ул аю иде. Ул аю иде. Бу я бу теге мин аңлавымча нәселдән нәселгә күчәп әдрәсләргә буыннан буынга күчә торган нәсел буенча торган аю булачак, ул үсеп җиткәч аңа бирәчәк. Менә улым Камил кайчандыр анаңа бу аюны бүләк иткәнем, син хәзер инде йөргән кызыңа бүләк ит аласың аны дип. Эшләп алып бүләк итер. Яңа калдырмаган. Карады син аны. Әйе, шу аюдан тыш юк, мин ризыклар белән, салат белән. Ризыклар беләнме? Әйе, пешереп. Бәрәңгене бик уста пешерә. Шуннапмы? Син бәрәңгене кабыгын ярышканын күрсәгез, андый кабыкны алайтып бер кеше ярыша алмый. Ничек ярышасың аны? Тырнак белән генә белә. Белмим, андый хәтле жука менә шилтәр калынлыгында буламы? Шул хәтле икәнне шундый озак итеп ярышканны күрсәң. Ничә бер сәгать бер бәрәңгене? Нинди тизлек белән? Бер 5 минут бар бер бәрәңгене. Әйбәтләп, диккатләп, һәр бер теге күзен алып, сабыр итеп түзеп карап торасың, шуны чистартып. Карап торып чыгып китәм. Теге Юлга ярамыймы? Аның шулай чистартты. Шулай. Ул кабыкларны тизеп куймыйдыр бит әле, аннан кабыктан бер нәрсә ясап, үтүкләп. Юк, тизеп куймый, артыннан бер ярты сәгать җиштырам мин аны кухняны. Юк, ансы нормальный. Иң мөһиме пешерсен. Ашарлык буламысың бәрәңгеләр? Ашарлык. Бик тәмле. Аның янына турап куя, бөтен холодильникта булган әйберне. Ул колбасан булса, инде башы белән турап куя. Бик мулча кеше менә нәрсә бар, бөтенсен күбит турап куярга ярата. Шун иратларча әйтә. Әйе, күбиттереп теге ипине бөтенсен турап бетерә, ул колбаса булса тоже бөтенсен турап бетерә. Молодец, брат. Мулча кеше. Булгач булса инде ул, әйме? Конечно. Әйе, җитәрлек булмасын, җитмәслек булмасын ди. Синдә эшләй, син Илназ монда хәзер. Мин монда чөт сөйләп китеп. Мин синең күкәйләреңне булгатам хәзер. Әйе, нәрсә белән булгатасың син? Ни белән генә булгатасың син аны? Хәзер мин моны Юк, безнең миксерда бар, әйме Илназ? Теләсәң. Һәм бар, менә шундый бер наны секән беләсеңме? Баба әйтә торган иде, сәнәк белән иң яхшысы сәнәк белән. Менә әҗә сәнәксез генә кулланыйк инде. Так. Без теге вакытта Моны сүт җибәрәм. Берсәк. Йөрә. Җибәр Илназ. Курыкма. Хатны карап та тормый, Юк, бик матур эшли. Тырыша, әйе. Бик тәмле булырга шагып тора. Илназ, әйдә гүзәл монда булганда инде үзең дә мактый аласың, менә ул сине мактаган кебек, мулдан бөтен нәрсәләрне пешерә дип. Үзе янда бер качан мактады. Әйтеп кара инде. Иң оста аның пешергән килеп чыккан ризыгы нәрсә? Аның ризыгы әйбәт. Әйбәт, ничек тә әйтеп бетермәдең. Әйбәт. Үзе янда нормальный мужик хатыны бер качан мактады.
Шулаймы? Сені бик еш көрәбез менә табигать кочагында шашлык дигән әйберне бик ярата буга ахырсы Илназ. Һәр вакыт кадәр менә килдек әле бабайларга. Ягъни шаллыга инде син ашлай бит. Ясадык. Не шашлык дип үзегенә ясыймы? Синдә итәме итен тураш хатына әзерләп бир, мин кыздырам. Юллар бергә бабай белән чыгып китәләр дә, әти белән. Сиңа тиң белән. Без өйдә обычно закускалар, ниләр ясыйбыз, салатлар. Салатлар турап куясыз инде. Ипиләр күп иттереп, кетчуплар. Алып чыгабыз, инде әти белән Илназ һәм бөтен малайларны төяп чыгып китәләр дә, шунда чисто ирләр кругында шашлык пешерәләр. Малайлар дигәннән без инде беләбез, малайлар үскәннәр, Илназлар эш малай, эш егет. Илназ төпчегә. Әле гүзәл турында бик күп белмидек, хәзер инде беләбез. 2 кыз үскәннәр. Синең балдызың да бар. Балдыз бар, Аллах шүкер. Илназ, ник докторсың, әйдә, салыйм, ашысы килә башлады диерсең. Булыр, ашатма. А? Ястырдым бага. Әниең, әтине белдек. Әнием Әнүзә исемле. Медицинада эшли, менә 20 ел дәвамында инде больницада хезмәт итә. Хәзергә дә вакытта эшли. Нимә шулай син иҗатка якын кеше менә үзәле? Әни яшь чактарак инде күп теге самодеятельный конкурста биюче буларак үзешчән биюче буларак күпмедер урыннар яулады. Иң яраткан биюеннән башкорт бию, үзе дә бераз башкортка шаган. Башкорт ягыннан мәллә? Юк. Төшчең синең. Юк. Бүгенге көндә дә теге эше махавир медибәтләрендә любой той, любой мәҗлес, любой бәйрәм, любой күңел ачышасы булса, безнең әби Аллаһ шөкер милә түгәрәктә. Син дә кайтып бейтәсең инде төшчене. Юк, Аллаһ. Гармун алып, баян алып. Әйдә әле. Хоп. Анда малай бейтә инде хәзер. Малайлар дигән инде, малайлар. Малайлар дигән менә балалы солянка булды бит. Узган елны Камил инде сәхнәдә сезнең арагызда басып торган булса, быелны исә инде. Тормады әле, шигырьдә сөйләде бит, шигырьләтә җырны. Әйе. Кусма бейдерде. Әйе. Җигреп җирде. Быелны исә инде менә шып-шын артист кебек җыр-җырлап атасы белән бу гомән күпмегә төште дип әйтик. Ничә чупа-чупс, ничә шоколад һәм күпме вакыт һәм күпме нервыга. Кайсы сөйләде Илназ? Хәзер ул чупа-чупс үзебез генә беләбез дип. Хәзер бит ул чупа-чупска гына риза түгел. Ул бит инде малай үсте. Хәзер бит аңа менә Алла бирсә майда 4 яшь тула. Планшет? Әйе, юк, планшетны. Планшетка кызыга инде хәзер. Кызыга, ну, аның шигырь күбрәк коллекция, машиналар коллекциясына ниндиләр юк, менә мәсәлән, карап чыга да нинди маркасы юк, урамда күреп алды, аха, Mazda. Минем Mazda юк. Шуның ише запрослары бар аның. Mazda, әйе. Анары детский. Анары мен малайны там белдем, малайны шунсына җыйнам, теге Mazda дигәннән генә түгел, теге гел иномаркасы рам. Ничектер ул теге патриот кебек, УАЗ кирәк. Менә гасәле Жигули кирәк. Менә шундый машина кирәк. Грант, Калина. Шулар нитә. Булай гомән әйткәндә. Дөрес, Камил. Дөрес юнәлештә барасың. Әллә нигә теге безнең яңа ел алдыннан бик кушак каттырды, без абышныкны бала, кышлавай, хатта абышны бала. Әйе. Я безнең соңгы моментта инде без үзебез шушы ниләр белән җиреп әрәкән яңа ел мәшәкатьләре белән җиреп. Шулай онытылганмы? Онытканбыз дә. И безнең инде 1-2 көн калган вакытта садикта как раз алып кайттык та, анда җиреп, бераз гына уйнап алганнан соң малай да йөгәтегез мәйтәм улым әйдә. Камил мәйтәм керәбез дә кышлавай хат язабыз. Ярар, ха кирдек, шишне биттек та, мәйтәм улым давай утырышык та, тиз генә язып. Нәрсә сорыйбыз? Без инде әзерләгән идек бүләк. Без инде хәзер моны җайлап кына теге спортка. Шу бүләк кирәк итәсез инде. Юнәлтәсез. Малайның авызыннан бер заман чыкмасынмы? Ул калыңгына свитер белән кайтып кергән исәлектән. Ул көнҗылрагы, по-моему. Көнҗылрак булган шуны, ой, бу свитер калыңрак, миңа бер жукарак свитер кышлавай бисенәм дип. Вот. Практичный малай безнең. Дөрес юнәлештә үсә икән. Әйе, Аллаһ шөкер. Тәрбия дигәннән кемнең кулы күбрәк тия? Күбрәк минеке инде. Бераз. Юк, мондыйлыгы Илназныкы да бар. Но күбрәк идә тормый. Кайыш белән курдасызмы? Әтиңнең кайышы дип ул булмаганда? Кургытабыз. Безнең һәрбер бүлмәдә кайышылып тора. Шулаймы? Хәтта детсадка итеп куйдык. Чөнки Шым. Киләгез моторда ишәп теге. Юк, бәлки кемгәдер үзенә дә алыр бу нине, бу ысулны, бу алымны. Бу бит инде куркыту түгел, Тәрбияви чара бит ул, ишәп. Бу бит элегелеп тәки. Шарма, ул без дәләләткән безнең абыйларга да килергә эләккән ул заманда. Аңкыла ул теге тәрбияви чара, ну артын кыларга ярамый. Ул действительно, бүгенге көндә бит балаларның правасы синекенә караганда күбрәк. Анда беренче ишетсә балалар бакчасында. Шундук телевизиорлар. Шуңа күрә Финляндиядә кебек. Запасны. Ну бу тәрбияви чара гына. Ул белән улларны сукмасында белә. Брат сугына куйганны гына белә.
Бар үзенекini шималай. Анасына шаган. Кайш ярдәм итә инде барыбыз. Бу ярдәм итә. Итә. Карагыз әле бу вакытта инде безнең гүзәл өлгертте. Хәзер менә Тауык ананас? Әйе, 35 минутка. 35 минут. Әйе. Иназира синекендә шул вакытта салыйк. Әйдә бергә куеп җибәрик. Бик тәмлегә ошаган. Аллага тапшырдык дип. Күп түгел, әле безнең салат булачак. Эш шул. Әзрәк. Истәгесе синеке булыр, яме? Өстәгесе. Салатка керешәсең. Салатка кара әле, менә безнең бәрәңге кулланмыйча калды. Бәрәңге кирәк булмый әле сезгә мөмкин? Ой, бүгенге салатымда бәрәңге мөгаен кирәк булмас. Чөнки минем более женские блюдалар. Синең теге. Бәрәңгедә калория күбрәк беләм. Әйе, күп калория күп. Син гомән теге, аңлыйм хәзер әле син яшь бала үстерәсең, әле теге диета турында инде әлбәттә бу вакытта уйламыйлар. Уйланырмын. Әйе, уйланырмын. Гомән теге Камилдән соң үзең бармы инде секрет дип әйтик, сер анда иртәндер шундый ашлар, көндез шундыйлар. Мин үзем Юк, уйлап торам. Мин үзем яратам боткалар. Творог, молочный продуктлар. Саат 6-дан соң 7-дән соң. 6-дан 7-дән соң ашарга тырышмыйм, но эшир белән торгач ашарга ашасы килеп тора икән шул. Алар чыга да ашарга тәмле иттереп, суганнар белән. Чыга дип инде әле кешесенә әле чыгарга ничә ай? Әле 7 ай. Чыга, ансы да жокламыйм безнең. Ансы да шушы инде хәзер. Шушып чыга, ансы да ашарга дигәннән ансы. Аллага шөкер, ансы ашарга ни? Әйбәтрәк Камилгә караганда. Справка теге кешенә алы уллары Камил, кеше уллары Рамил. Рамил. Илназов исемне кем? Кушты Рамил дип. Исемне икебез. Юк, аңлашылды. Икебез бергә һәм Рамил булачак дип. Камилдән сорадык. Ие, без күбрәк дип әйтгәндә теге мин аны дөрес әйткәндә мин иттем инде. Камил Рамил мәйдан, икесенең берсенең әйтсәң әйтсәң дә шул шат икесе дә карап. Торып барсың әле. Һәй, теге бар. Һәй. Шуны кем кайсы булса да. Кирәкме да? Ул практикасын алды, әйтеп бара. Шулай. Икесе дә бардылармы? Ие, тегесен. Илна Заря салыйк инде, бергә беткерәбез. Әйдә. Җибәрик моны тыгып, анасын салатка керешсез икегездә. Син ничә сырыңа кырмадың ул теркадан? Кырыр анасын өстенә. Ә син чеснокны ниге ябыштырдың? Чеснок. Нәрсә ябыштырдың? Я бераз нитеп сугышып алыгыз әле. Тукта, ә син чеснокны нәрсәгә турадың? Юк, сарымсакны нигә турадың? Салыйммы? Салабызмы? Салыйммы моны? Салыйммы? Сал. Салыйммы? Сал. Ярый, әйдә. Сау да. Кайткач пирсең әле яме 8 мартка дип. Менә берничә көннән 8 март. Илнас ниһаять салды. Салды ниһаять бу йомыркалы сөтле ботканы дип әйтик, тавык өстенә һәм буларны саласында хәзер. Зана тыгабыз да эше битте китте. Вәссәлам, хәзергә тәмле көрәштә реклама. Безнең инде монда көрәшебез кыза башлады чынлап та. Ни өчен дигәндә безнең беренче ашлар, кайнар ашлар икесе дә кирип киттеләр духовкага. Кайсыны тәмлерәк пешер әлбәттә, не тапшырыбызның ахырында күрербез. Бүгенге бәрәңгеләр әрәм булмасын өчен мин үзем инициатива белгертеп бәрәңге туры башладым. Я бәрәңге кыздырырга дип. Илназ шәйме? Илназның бәрәңгесенең сире нидә гүзәл әйт әле? Сез тутыра алганда нидә сез сала алганда? Специялар бик ярата. Бик? Әйе. Бик салам әле, бурычмы әле? Бурычта түгел, төрле тутырга ярата ул. Шулай иде нәрсә бар инде. Творчество занимается шунда да. Иҗат дигәндә. Әйе. Иҗат дигәндә хәс битне бергәләшеп иҗат итәсез, бергәләшеп җырлыйсыз. Аллаһ шөкер. Мин беләм хәтта Илназның җыр язганын инде без беләдерик. Шуңа без аны автор башкарып җитәбез. Әле соңгы вакытта гүзәл дә җырлар иҗат итә икән бит. Гүзәл син үзең нинди инструмент уйныйсың? Мин фортепиано уйныйм. Бармы игездә фортепиано? Синтезатор инде хәзер. Фортепиано урынны күп ала. Камил баянда уйный. Уенчык, әйе, без берсендә кибеткә бардык та, ул әле кичкенә вакыт аңа где-то 1-2 яши. Бардык уенчыклар кибетенә. Әйе. Ул бик озак уенчыклар сайлаганнан соң үзенә зәңгәр төстә теге крокодил генда мультигындагы кебек тип шундый гармон сайлап алды да, һәм шуны савытына салдыртмады, шуны уйный чыкты кибеттән. Шунда ишек төбендә торган кешеләр шаклар катты шул кичкенә малайның гармон уйнап чыкканына. Нәгә атасы инде? Нәгә атасы икән, әйе. Дөрес әйтәләр инде. Аның бик кызык моментлар бик күп булды. Берсендә шулай әтисе калдырган машинада гармонын үзенең зур якын дусларым бар, Камскөсте, Салтак авылында. Менә шушы Салтак авылыннан Рамил абый миңа кичкенә генә бер походный гармон биреп җибәргән. Менә инде син ди, урамда дисәң, кирәк вакытта инде алып кайтасың, шулай дип миңа биреп җибәрде менә. И шуннан бу бер заман шул алып кайттык та инде бу калды.
Машинада. Ikkinchi kuni o'shalardan chiqib ketganda xotin bolalar bilan Дальше мен сөйлеп бетерәм. Илназ киттек гастрольгә, һәм мин киттек малай белән икебезне чакырдылар, безне детский день рождения хәзер бит инде Зурлап үткәрәләр. Зурлап үткәрәләр, өйдә утырмыйлар элек кебек. Кафеларда. Бәрәңге ашап. Хәзер безне чакырдылар Субар плазага, теге парк Бабочек дигән анда бик матур ни бар икән, парк. Шунда трогательный зоопарк та бар. Шунда снимать иткәннәр булар помещениесен туган көн үткәрәләр 5 яшь күрше кызга Диларга. Һәм безне шунда чакырдылар Камил белән. Хәзер без Сувар плаза бит үзегез беләсез инде матур зур кибет 4 этажлы. Шулай. Гламурный. Шунда кирип барабыз Камилдә, әни мин бу гармунны алып керәм әле, атасының гармунына күрсәтеп. Әйтәм, улым ничек анда бит шунда зур кибеткәнде гармуннар күтәреп күрмиләр. Мин моны шутит дип торам. Бер мәлне арткы ишекне ачсам, бу уже гармунны чыгарган кофрыннан тотып утырган шулай итеп. Үзеннән дә зур гармунны. Кичкә моны белән туган көнгә җырлап. Юк, җырлап ни дип кермәдек инде, мин моны кичкә отговорить итеп, әле улан күтәрә дә алмый, ул бит авыр. Аны күтәрергә кирәк миңа. Кичкә Камилне отговорить итеп, шулай итеп. Гармунны калдырдым шунда тәне, yo, ансы уйна, теге шаяру. Илназ үзе ничә яшьтә кулланган гармун баян алган ин? Мин 4-нче класста. 4-нче класс. Иртәрәк икән әле булса. Камил илгәрәсең әле, илгәрәсең. Мин аны бик теге Идәтеп утыртмыйсың, уйна дип, әйме? Юк. Аның хәтле теге басым ясарга бик андай нәрсә дип әйтим, кирәк дип санамыйм, мен шуны әйтәм. Әгәр дә ул шушы сәләтен алга таба алса, үстерә икән. Шу киләчәктә җәмгыятьтә барбер нидә булса табачак, һәр вакытта дуслар янында да бер алып уйнап җибәрсәң. Саңга сугачаклар, иптәшләр, бар кирәкле кешеләр бара булачак, любой җир. Шунысы сөйдә, чөнки мин аны үземнең практикадан чыгып әйтәм. Ярдәм итә дисең. Конечно, ярдәм итә, Аллаһка шөкер. Кайдар анда чит төбәкләргә барсаң, туган гармун алсаң. Син үз кеше буласың. Шунда. Әле уйнаган түгел, әле уйнап җырлый да белергә кирәк. Ансы шулай ук мөһим. Димәк, көйләр чыгарганызны да белдек. Бер безгә читер ярдәм итәсезме мәсәлән? Гүзәл иҗат итсә, җыр Илназда. Илна, гүзәл. Менә бу җирдән булайрак кирәк дип бирәк. Әлбәттә, иң беренче тыңламыйчы. Хәмиясе дә шул итнәм. Bunları күрсәтүче часы да шул. Ничә мине гыпса. Син. Җыр сайлаганда кем беренчерәк? Теге текстовка, шигырь дип әйтик. Бергә утырып санап, карап, җайлап барлап кирәк җирләрендә. Җырлап карап, стилен табып, аннары теге авторлар, сүзләр автор язган кешеләрне сүзләрне үзгәртергә мөмкин. Үзегез. Чөнки барда үзебезнең кулында дисең. Ярар. Алла син шуны сорарга бирәсең, мен шуны ишәп тормай. Бу син ләйсән белән тормыйсың. Юк, минем торуым бер ансы. Бәлкем синең гаиләдә бүтән шәрәктер дип. Сырысым килә. Бүтән шәрәктер. Без сезгә караганда әзрәк торабыз шул. Сез бит яшьләр. Яшьләр. Ярар, барысы да алда. Алла бирсә. Инде концертлар бергәләшеп менә куясыз, касында зурлап герләр концерт узды. Сез хәтта бер үк төрле киемнәр дә бит сөйлисез. Бер үк төрле. Сезнең тегүче кемләр шисез? Дизайнер, модельер. Безнең тегүче белән шуңа визажист. Повезло, бик. Кем ул? Безнең Шурнова Людмила Николаевна. Беләм ансын. Бар, күп кеше белән. Бик шәхси дилем, әлеге шәхестә тиктерәләр үзләренең матур күрмәкләрен, костюм чалбарларын. Һәм безгә дә насыйп булды аның белән менә. Кады интернеттан изисме, ул тәкъдим итәме? Юк, эшләргә дә ул безнең күрше. Без 10-нчы этажда торсак, ул 1-нче этажда тора. Шул бер подъездда. Бик җайлы безгә. Вай менә. Кайбер вакытта теге өлгереп тә булмый, примерка барып кайтасың, костюм әзер, алып кайтырга кирәк. Шалтыратабызга, Людмила, пожалуйста, җинхар чап кайтыгыз дип. Чип кенә алабыз аннары. Шул хәтле рәхәт. Җирәкчә урнашкансыз икәнсез дип, Җайлы гына. Алар урнашкан. Заказчиклары үз өстәрендә генә тора. Менә кайларда гына ничек кенә нинди генә ситуациягә калсак, һәр вакытта Николай белән тигез мөнәсәбәттә дусларча кешеләр алдында матур итеп күрешеп, очрашып, сөйләшеп, хәл-әхвәлләрен белешеп йөрибез. Илназ, тагын инде шул иҗатка кирип китеп, синең үзең язган җырларың, ничә җырың алтын барсылы булды дип әйтим. Юк, җырын әйтергә кирәк түгел дип әйтсәм. Җырын әйтә алмыйм. Ничә җыр алтын барсы аның йөрәгендә. Иң беренче инде. Ялгыштым. Шуннан соң бер күреш. Юк, күреш белән түгел. Позвонил. Тавык пешкән. Яннарына үземнеке түгел, яннарына бармайларга кызлап торган иде. Минем җыр. Гүзәлнең җыры да. Кайсысы? Әйләнә дә гомер.
Өкінмеше яшек узғанға. Ол жерашын бір бөлек алып берді ме? Рахмет айтты телевизордан. Шулай ма? Авторларны зурлап миңа рахмет айтты. Менә шунысы миңа нык зур бүләк. От шын егет икән. Әйе. Менә бит. Югына шаккаттың әле. Гомумән татар җыры дигәннән быел сез әгәр дә якын туганнарыгыз булса Мәскәү тирәсендә. Аларга шалтыратып әйтегез, 11 апрель көндә Илназ Бахта булачак, Мәскәүдә узачак татар җыры фестивалендә аның быел 5 еллык юбилей алда бирсә. Кремль дәүләт сараенда. Әйе, шунда. 11 апрель көндә Кремль дәүләт сараенда 15 еллык эстрада фестиваленең иң шәп җырчылары катнашачак. Махсус кунаклар дөнья күләм танылган җырчыбыз, милләттәшебез Алсу һәм инде Голос проекты җиңүчесе, монысы якташыбыз дип әйтергә кирәк, Динә Гарипова. Концерт турында тулырак мәгълүматны сез ВКонтакте шелтәрендә 11 апрельдә Мәскәүдә татар җыры дип аталган очрашуга кереп белә аласыз. Сезнең инде салатта әзер булып килә түгелме монда? Сез салатлар нәрсә белән аерылачак бер-берсеннән? Икегез дә тавык турап куйдыгыз, пешкән тавык турадылар астына. Исеме. Минеке нежность. Нежность? Татарча тәрҗемә итәле тиз генә. Шундай салат китәннән. Я, миңа бер хас килешә торган юк булды. Юк, бөтенләй килешмәй. Шикет берәр музыка термины әйтә аны. Талгын көй дипме шунда, лирика дип әйтәндә хәт. Соң барбы? Гүзәл синеке. Минеке аңла йөрәгемне дип. Аңла йөрәгемне. Ярар, синеке аңла бавырымны. Карале, сезнең танышында 2 сүз белән әйтегез әле. Мин белән таныштыгыз, безнең танылган җырчыбыз. Әйтә 2 сүз белән генә. 2 сүз белән. Танылган җырчыбыз Рөстәм Закиров бригадасында. Яисә бригадасында. Әйе. Я, ширәк булды, кашынрак булды. Теге конфетлы, чәчәкле периодлар бик зак бардымы? Мин килгәнче гүзәл анда эшлидер инде. Мин Рөстәм абыйның шушы бригадасына дип әйтик, Рөстәм Закировның труппасына аның тәкъдиме белән Пшаун чаңлары фестиваленнан Гобитендә безнең 3 ел сайын Пшаун чаңлары. Әйе. Һәм инде менә элек авылдагы туып үскән балалар катнашкан булса, хәзер шушы авылдагы туып үскән кешеләрнең кеше халыкның балаларының балалары катнаша. Һәм бу мөмкинлегне авылда гына түгел, гомумән анда Арча районыннан да керә, Казан җирендә масштаблы фестиваль. Ел сайын уларны киңәйтә. Әйе. Так. Ул яктан молодец. Һәм менә шунда без танышып киттек аның белән. Мин инде башта җайлап әле без бер-беребезне белмидек. Башта мин килеп алып китә торган идем, аннары кайтарып куя торган идем. Мин машиналыйм ул вакытта уже. Матур смслар җибәрәде. Мәсәлән, әйтеп Татар радиосына, Болгар радиосына, мәсәлән, берсендә авыртып ятам, иде температура белән. Шул хәтле күңелсез, булар гастрольдә, концертларга чыгып киттеләр. Группа белән. Әйе. Һәм шунда матур смс җибәргән Татар радиосына. Син аны хәтерләмисең булар? Миңа шалтырата инде смс җибәргән ди. Булат, әле анда булмас микән? Менә шул вакытта җибәреп дип берәр сәлам смс шул. Шундый романтичный смслар киләдер. Ул текстларны мин уйлап чыгарып җаннарым чыгадыр. Бак, әйе, үзем матур сүзләр булат тапта әйт инде дип. Мин аны үзенеке дип торам бит. Шишлене бераз. Тукта, сөйләп бетерсен дә, әйе, ничек дигән. Шундай смслар киләдер, аннары теге аюны да бүләк иткәч, вообще эридем. Сразу. Әйе. Ул инде синә теге гүзәл риза. Юк, тукта, әле шуны белдем, үзе гармунда да уйный икән, җырлар да яза икән. Шул хәтле бит җырчы өчен җайлы кеше. Әйе, сезгә бергә иҗатта кайнашырга, шулай бит инде. Шуларны уйладым да, һәм ул тагын аның бик положительный ягы бар. Ул шул хәтле юмарт, ярдәмчел. Менә төнне бераз шалтыратып әйтсәм, шунда килде, вот машина матулы чыга да китә. Менә шундай. Ул яктан. Әйе. Һәм юмарт. Ирләргә менә шул хас. Шул сыйфатлары хас булса, әйе. Лекешеме. Акчаны бер кашан кызганып тормый, нәрсә ши, шуны ал, чык та алды. Син 23 февральгә нәрсә белән киттең? Нәрсә белән әйтеп, парфюм. Әйбәт. 8 мартка нәрсә көтәсең? 8 мартка. Әйт. Мин нәрсә көтәсең? Булды. Ул белә уже минем нине. Булды. Запросны. Лай хат язасыңмы син теге? 8 мартка кыш бабайга. Яңа елда килмәгән кыш бабайга дип. Юк, WhatsApp-тан язышабыз. Иде дә шулай. Әйе, иде дә шулай. Иде кухняда, так залда утыручы назап. Ашарга чык, әзер. WhatsApp-тан гына. Шул. Малайча хасин сөйлә инде. Нәрсә турында? Сез әйтмәкче менә. Син теге сорау бирәсең килә инде. Халык кызыксына үтне. Гаиләдә ничек гаилә турында кирип киттек бит. Кышкыршалар микән дип. Сендирекме халыкны? Әйдә әле. Әйе. Шынмы? Шутка. Юк, шынап та. Аллага шөкер инде торган юк бит.
Вакыт булмый, вакыт юк. Кайтасың ашарга? Ашарга кайтам да. Йоклыйсың ердән ашып китәсең. Йокларга калсам әле. Чөнки төнлә дусларына ярдәм итәргә кирәк. Бик ярдәмчел. Дуслары төн сайын гел тегесенә булса кирәк. Монсана кирәк. Һәр вакыт төнлә бу ярдәм итеп чыга дуслары. Йөрәк юаш булыр. Бик отказный. Инас, монда карале, мен беләсең, бу бәрәңгене кыздырырга булдым бит. Синеңчә, нәрсә саларында? Нидирәк специя әйтә әле син, ирәк. Нинди специя? Бәлкем сарымсак саларбыз анда, син сарымсак калмадымы? Сарымсак минем бар. Сиңа кирәкме ул? Юк. Сарымсак белән шундый тәмле була диләр. Инде вакытыбыз безнең чыгып килә, вакыт чыгып дигәндә, белмим, сез туган бер-берегез өчен дип әйтергә кирәк бу дөньяга. Чөнки шундый хәтле синхрон эшләр бөтен эшне. Мактыйм әле үзегезне. Мактап менә монда инде синең дә салатның эше бетә, синекен йөрәк формасында алышмасам, шулай бит. Безнең кайбер кешеләр сез шашкан дип әйтәләр, даже. Шулаймы? Йолдызлык буенча кемсез? Мин игезәк. Так. Мин. Син укшы. Укшы. Укшы дигәндә син бит мавыгың да бар. Илнас, мен беләм теге. Мылтыклар белән атып син җирисең, ауга барасың, балыкка барасың. Сиңа хәтта син нәрсәләр белән әйтә тагын менә. Иҗаттан тыш Мин бит гел дуслар белән кайдар анда барып. Аллаһ шөкер. Ярдәм итеп. Йөрисез бер-берегезгә. Бу вакытта каялсаулыкларга бер кайчан теге зарланып торган юк. Аллаһ шөкер. Хатынында чыгарып җибәрә. Үзе дә бара бит әле анда кадыр. Ияреп. Хатында бара. Хатын үзенә чыгып киткән шунда. Тоже дуслары бар бит анда. Ярдәм итә. Йо, чынлап та менә. Ауга качан бардың соңгы тапкыр? Быелны бар булдымы? Быел юк. Узган ел гына барды, быел юк. Кышка ауга. Юк, быел бар булма, быел дигәне малай сайтдан фотога кирәк кичкәнәсе. Дирек балалардан. Алар эш истәлде сиңа. Мин аны юк, эш истәлде то. Мин аны уйлыйм, менә үз вакытында балаларның искә чыган курып калырга кирәк. Шулай. Ады күп кеше зарлана, ой, күрә алмадым, мин рольдә җирдем, мин баядыр монда җирдем, концерттайым, фәлән, тегеле. Самый хылык шатларын аларның күреп калырга кирәк. Шуңа кайта да утыра да Димага карап утыра. Үскәннәрен. Шулаймы? Тегеләр үсәләр карап торамы? Диманда. Минем штан җуганнарын карап утыра. Сыкланып. Син теге идән җуганда ярдәм итәдер, аягын күтәреп тора. Әйе. Шулаймы? Молодец. Җырлап тора. Җырлап тора, магнитофон урынына. Ансы да әйбәт. Зато күңелле. Алайса җырлау дигән әйдә икегездән берәр дуэт, берәр җыр. Безгә ирле хатны килгәч, гадәттә бөтенесе җырлыйлар. Һәм сездән Бөтен кеше җырлар җырлый, без бүген җырлап торабыз. Йо, сез җырлагыз. Алар бит сезнең җырны җырламыйлар. Үз җырын җырлар. Сез үзегезнекен. Я. Нәрсә җырлыйбыз? Белмим. Ул сиңа аңладык инде кем дип эндәшкәнен, әйме? Ә син аңа кем дип эндәшәсең? Илназдык. Илназ? Юк, мистәтеге. Җимешем. Юганда. Бәгырем. Кадерлем дигән шундый Юк, кадерлем дип әйткәнем, әйе. Әйткәнем. Йомшагым, аппагым туры килә. Кәефтән тора инде. Кояшым. Кояшым әйтәм. Кояшка шаганда бит. Кояш инде безнең истрабызның кояшы бит инде. Әйе. Бу чикләүен тизгән вакыт бирә торган юк монда. Юк, монда сытатырга я беләм син әйтеп, кара менә монда бер бар, әйме? Азаплай бер икән бу. Бу азаплай бер, әйе. Син җырлый тора дип, ну, я сыт шунда. Шунда салам да. Әйе. Сыт шунда гына нормаль. Нигә савытың гына сыгатмый, әйме? Бер җыр. Нинди җыр? Дуэт. Әле хатыннар бар. Юк, бит дуэт ни түгел. Кайда гына булса да менә, Аллага шөкер, хатын дип мактап җырлый башкара башлаганда, сиңа башта ярты сәгать мәдхия укый. Ой, Синең турыда алсын бер-ике мәзәк сөйли. Анасын җырлый башкара. Мәзәкләрен сөйлим башта. Анасын җырлый башкара. Һәркем үз нәтиҗәсен үзе ясар дип, без инде кабаттан үзебезнең спонсорыбыз турында җылы якты матур сүзләребезне әйтик. Тәмле көрәшнең спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы Ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба герман технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча яхшы шәп савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Зур рәхмәтләребез Кукмара сәүдә маркасына. Әзер ниһаят бөтен ризыкларды әзер пешеп чыкты, исләре. Бигрәк тә мин кыздырган бәрәңге. Ай, шәп булды. Ансы гарнирга. Әйе. Инде шулар белән ашап карамадык, нәрсә килеп чыккандыр. Я, кайсыгыздан кап карыйбыз, кемнекеннән туктагыз әле. Башта әйдәгез, җырлатыйк әле килгән икегез дуэт буларак мин әйттем. Ирле хатынлы дуэт дип юккан әйтмәдем бит. Берәр дуэт. Җырлау кирәк да? Схуду.
Әйдә, парлы гомерне җырлый безнең. Әйдә. Илназ Җәҗиткән Нурислам Гафиятов сүзләренә парлы гомер. Хөрмәтле тамашачылар, сезне якынлашып килүче 8 март бәйрәмнәре белән котлап тәбрикләп, әлеге җыр. Якынлашып килүче 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән исәнлек, саулык, ачык бергә матур тиз утап яшәргез. Амин. Амин. Никахта укытып җибәрәм сезгә хәзер. Әйе. Ашыкларга Яңгыр яуган чакта, күкләрдә языла язмышлар. Бәхетлеләр генә гөрләп яши, син булганда җирдә яшәүмар. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхет телим, бәхетләре булсын тәхетле. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхет телим, бәхетләре булсын тәхетле. Бик зур рәхмәт Булат сиңа да шу тапшыруга чакырган өчен. Әле китмисеңдер бит. Туктале, ашап карыйк әле. Син дә качмакчы буласың. Рәхмәт киттем дигән. Ашыйсы килми бугай үзенең тәк үзем. Ярар, мин бик матур күренә, бик тәмле. Бик матур юк, шуны да бик матур. Илназдыкынан башлыйк әле. Илназдыкынан башлыйк, шуны да Илназ. Менә тоже бик кызык. Үзем кереп киттем инде, мен әйдә, мин үзем кереп киттем, мин тәгә бик нитергә яратмыйм, ялындырырга. Беләсең, ул яшьтән узган. Так. Әле саатында бир шунда ук кырыйнда. Ни бик шундый теге Куркып кына әзгенә ул. Йо, мин капарга, мин ашарга дип килмәдем монда бүген, шулай ук. Туптыр син тәлинкәне. Илназның салаты катламлы салатша икесе ясадылар. Астында нигезе аның тавык, пешкән тавык ите, шулай бит. Нигезендә аның калган бөтен нәрсәләрне салды барсын. Йо, сез сыңрак. Башта китеп торыгыз, мин кап карагач. Бер нәрсә булмаса минем белән. Әгәр сез батырларча Булат. Рәхмәт. Это день победы. Ну. Илназ. Узганында да Илназ узганда дип әйтәм, узганда Илназ җиңгән име? Шулаймы? Алга китеш сизилеп тора. Анда да бик ыста. Керәшкән бу икенче ашы. Ай. Кайнар блюдо ничексең? Тәмлеме? А главный тиз. Шак каттырды. Гүзәл, ясын сиңа һәр 8 март сен шундый ризыклар ашарга. Амин. Шундый салат белән әйе. Бәрәңгесе гарнирасы мине икнә тип тормыйс, сине кәдә. Бик кызыклы салат, аңла йөрәгем дип юк кына әйтмәдем. Бу чиракта инде Гүзәлгә беләсезме, инде бонуслар истәргә була. Хәтта йөрәк формасында менә шундый әйе оригиналлык өчен шундый. Бу изге Вали көнне пешерә торган салат. Ой, рәхмәт. Әнә бит хатын. Беренче күп итеп миңа бүлеп биргән салат. Ярата бит. Күренеп тора. Әйдә мин шуны гына куып барыйм. Әйе, кап кара. Бу синең ананаслы тавык, өстенә без аның пешеп чыкканда сыр да уп сиптек. Шуны җиңелчегенә комбо булмак. Җиңелче рәхәт. Бик тәмле. җиңелче рәхәт. Ашарга рәхәт. Башка нәрсәне хәтерләдем. Ашарга рәхәт. Җиңелче рәхәт. Рәхмәт. Шәп порция бүлеп биргән сиңа. Жәлләмәгән. Салатында авыз Бишеле. Салатында? Әйе, салатында йөрәгемне бу өлешен. Оң як клапанын. Ул вообще 3 сәгать торырга тиеш холодильникта. Шулаймы, син битергә тиешле. Сеңәргә, хәзер сеңдерсең үзеңчә. Сеңдерәп юк, ипи кайтка шаршарсың, яме, Илназ. Әйбәтләп ашарга бездә иписез генә. Бездә иписез генә. Так. Сыңмаган. Хәсендерәп зана бик. Һәм гүзәл шулай ук гранатында кулланып, нәрсәне бик матур бизәде. Җырлас килеп китмәдеме? Аңла йөрәгемне дип. Шәп. Башка сүзләр юкмы? Ничек кенә бәйләнипсең? Бер җиргә бәйләнерлек урында юк. Илназ, җитәр инде ашарга. Бер ашарга килдең монда, син бүген пешерергә килдең монда. Ашау сыңран. Мин монда хәтта белмим, бу җиңде дип әйтсәм, уң як, сул як эре хатыны кайтып сугышырлар тагын, бер тапкыр сугышмаган юк дип әйтәләр. Сугыштырмыйм әле. Әйе, сугышкан юк дип әйтәләр. Әйе, бәлкем сугышып китәрә, юк. Икегезгә дә бишле. Икегез дә молодцы. Илназ, мин Илназдан барымны хәтле көтмәгән. Менә Гүзәл килде, Гүзәлгә генә салыныр, әйе. Гүзәл битесен турашып бирер. Безнең теге килгәннәр бер хатын иренә битесен турашты да, әзерләште, битесен әзерләп пешереп тә бирде инде. Ире булай гына торды инде. Дип кенә.
Шуңа, Илназ, булдырасың. Тагын бер кат. Һәм шуңа күрә икегезгә дә бишле билгеләре куеп, әйдәгез сез койсыгыз җиңгәннән иде ачыкларсыз, яме? Башта син җиң, аннан соң ул сине җиңсен 2 тапкыр, аннан соң син. Әйе, безнең яраткан генераль спонсорыбыздан әлбәттә инде 8 март якынлашкач Имрече Гүзәлдән башлыйбыз. Ой, рәхмәт. Гүзәл иреңне, Илназны сыйлаям әлеге табаларда. Тәмле ризыклар пешереп. Син 8 мартка елга бер, ну 2 булса да, бер икенчесе туган көнендә. Шулай ук Гүзәлне сыйла әлеге табада пешкән кыздырылган бәрәңгеләрем белән. Киләчәк һәм салатлар белән. Бик зур рәхмәт икегезгә дә, чынлап бик зур рәхмәт. Тәмле ризыклар менә искиткеч оригиналь рецептлар дип әйтәсем килә икегезнеке дә. Миңа бик ошады. Һәм безнең тамашачыларга ошагандыр дип уйлыйм. Әгәр дә дуслар сез теге яки бу сәбәп аркасында рецептларны язып өлгермәгән булсагыз, аларны сез Ирек мәйданы газетасыннан укый аласыз. Язылу индексы 16886. Яки шалтыратыгыз. Телефон шулык. Телефон шулык, я сәхнәдән сорасыз. Ни, була тагын бер кат чын күңелдән безнең гаилә исеменнән дә бик зур рәхмәт әйтәбез килеш программаны оештыручыларга, алып баручыларына һәм шушындагы әлбәттә халыкны сөендерергә безне чакырганызга тагын бик зур рәхмәт. Бик рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сезгә иҗади уңышлар, гаилә бәхете теләп калабыз. Улларыгызны үстереп, акыллы, тawfiqлы, инсафлы балалар итәргә язсын сезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, кадерле тамашачылар. Очрашырбыз TMTV каналында тәмле көрәштә. Тормышыгыз тәмле булсын. Пока-пока. Пока-пока.